Мсевера Пазак еллар типографияда эшләгән, берәмтекләп хәреф җыйган чорда хезмәт куйган кеше ул. Төне буе кайчак иртәнгә кадәр газета басканнарын бүген дә сагынып искә ала. Район газетасын бетерә күрмәгез, көтеп алам, яратып укыйм ди. 21 yaşımda келдім де енді неге Мензеледен қайтып типографияға урнаштым енді. Ол вақытта Кәрим апайы, Кәрима Ғалиевна деген редакторы, хатын қызы. Шулай үзрәнек әйбәт эшләп киттек. Мен кайтканда эле плоскопечатный машина түгел, американка деген белекей машинада басалар. Шок катып карап тордым да, ансында да бастым. Аннан плоскопечатный кайтты, ансында да бастым. Минем ниләр апайым белсәң, бер шумадан мактау кагазлары, дипломнар шунда. Мсевера апаның бала чагы сугыш елларына туры килгән. Үсмер чорыннан ук тормыш арбасын җигелеп тарткан буын, кияргә киеме, ашарга ризыгы булмаса да, күңел аклыгын югалтмаган алар. Кышыткан чыгу белән кышытканны җыябыз, жуабыз, әйбәтләп турыйбыз, пешектереп, шуңа сөт салып, аш пешереп ашыйдыр кышыткан белән. Ул кузгалакларны әйтмим дә инде мин аны. Ул балтырганнарны әйтмим дә. Урманга менеп китсәк, Атласы урман әле безгә 5 километр юл ташларга. Шунда җәяү менеп, җәяү кайтып, нәрсә бар ашый торган үлән бөтенесен җыеп кайтадыр. Мсевера апа ялгызы түгел, балалары ярдәм итеп тора. Туган тумачага да, күрше күләнгә дә рәхмәтле ул. Бар теләге ил көннәр тыныч, дөньялар имин булсын. Римма Авзалова, Айрат Фазылов, Мстен телевидениесе.